Исәнмесез, кадерле дуслар, сезнең белән Гаяз абый, гади математика сәхифәсе. Без сезнең белән бүген бүләкләр турында сөйләшәбез. Сез бүләкләр яратасызмы? Мин бик яратам. Риваят буенча шахматлар уены Һинд дәүләтендә уйлап табылган. Патшага бу уен шул кадәр ошый, ул уенны уйлап тапкан кешене бүләкләргә тели. Һәм шул кешегә бүләкне үзенә сайларга рөхсәт итә. Кеше югалып калмый һәм чираттагы бүләкне сорый. Ул әйтә: "Миңа шахматлар тактасының беренче тактасына бер бөртек дөге куегыз" ди. Икенче шахматка 2 бөртек дөге. Ә инде өченче шахматка 4 бөртек дөге. Һәм шулай итеп, киләсе һәр шахматка 2 тапкыр күбрәк дөге куегыз. Патша уйлап та тормый, ризалаша. Ләкин саный башлагач, патшаның ярдәмчеләре бу бүләкне бер кайчанда түләп бетереп булмаячагын аңлаталар. Ни өчен шулайсың? Әйдәгез әле санап карыйбыз. Беренче шахматта 1 бөртек дөге, әйе, икенчесендә 2. Ләкин инде 10нчы шахматка җиткәндә дөгеләр саны 1000-гә якынлаша. 15нче шахматта инде 1 килограмм, 25нче шахматта 1 тонна. 31нче шахматта зәңгәр кит авырлыгы кадәр дөге җыела. Ә инде 48нче шахматта Хеопс пирамидасы кадәр тау булачак. Әгәр дә без шахмат тактасына җыелган барлык дөге бөртекләрен бер өемгә җыйсак, безнең килеп чыккан тау Эверест тауыннан 1000 тапкыр зуррак булачак. Бу мәсьәләне чишер өчен гади кушу һәм тапкырлауны гына куллану җитми. Монда дәрәҗәгә күтәрү усулы кулланырга кирәк. Нәрсә соң ул дәрәҗә? Әйдәгез әле гади үрнәктә карыйбыз. 4-не 2-гә тапкырлыйбыз. 4-не 2-гә тапкырлагач килеп чыга 8. Ләкин 4 икенче дәрәҗәдә аңлата, 4-не үзенә үзен 2 тапкыр тапкырларга кирәк. 4-не 4-кә тапкырлагач инде 16 саны килеп чыга. Һәр киләсе шахматтагы дөгеләр саны үткән шахматтагы дөгеләр санынан 2 тапкыр күбрәк. Беренчесендә 1, икенчесендә 2, өченчесендә 4, ә инде 4нчесендә 8 дөге бөртеге. Әгәр дә без 64нче шахматка кадәр барып җитсәк, безнең килеп чыккан санны языр өчен безгә берле санын һәм аннары 56 тапкыр 0 санын язарга кирәк булачак. Кадерле дуслар, математиканы яратсагыз, математика да сезне яратачак. Безнең каналга язылыгыз, лайклар куегыз, киләсе очрашуларга кадәр.